Танылган якташларының истәлеген мәңгеләштерү, аларның исемнәрен шәһәр урамнарына бирү, истәлек такталары ачу, һәйкәл-бюстлар кую, төбәк татар автономиясенең күп еллык эшчәнлегенең нәтиҗәсе. Ә заманында илебездә иң беренчеләрдән булып оешкан татар эшмәкәрләре клубын оештырган Равил ага Кузахметовка истәлек тактасы ачу аның эшен дәвам итүче Сембер эшмәкәр егет-кызлары тәкъдиме. Бизнес-клуб, который собрался первый в России на такой основе и сегодня является примером для всех российских предпринимателей, несмотря на то, что и не надо, там здесь тысяч человек и не должно быть. Да, здесь вот есть костяк, а все остальные равняются. Шунсы сөендерә, 18-19 гасырларда яшәгән Сембер эшмәкәрләре Акчуриннар, Алиевлар, Абушаевлар, Бахтиевлар кебек танылган иганәчеләр эшен дәвам итүчеләр байтак әле. Үзе исән чакта Равил ага 20 гасыр азагында нәкъ менә алар сыман татар җанлы эшмәкәр егетләрне бергә җыеп, милләтебезгә хезмәт итәргә инандыра ала. Шулай итеп, Сембер клубы оеша. Ул бизнес-клубның оештыру шул биредәге торучы татар кардәшләргә, татар кешеләре белән бергәләшеп, мәктәпләргә, больницаларда кемнәр өмет итеп торучыларга ярдәм итү турында иде. Шулай ук бергәләшеп, бер-берен танышып, семьяларны белән аралашып йөрү максатлар да куелган иде. Равил ага гомер буе юллар төзелеше эшендә үз тырышлыгы һәм үҗәтлеге белән гади инженердан алып идарә җитәкчесенә кадәр күтәрелә. Үзенең төп эше белән бергә татар иҗтимагый тормышында да актив катнаша, яшь эшмәкәрләргә яңа кәсепне үзләштерергә ярдәм итә. Ул истинный татар кешесе иде инде. Татарның каймагы булып яшәде, каймагы булып безне дә татарча килеп керсәң, урыслар арасында, мордва арасындамы, тик татарча яшәй иде, татарча сөйләшә иде. Үзе ярдәмчел кеше иде. Шушы төбәктә, руслар арасында яши торган төбәктә үзебезнең татар милләтен саклап калуга аның өлеше бик зур, чөнки ул үзе кебек эшмәкәрләрне, татарларны үзе тирәсенә оештыра белде. Көзге һава торышы сәгать саен үзгәреп, яңгыр ява башлагач, истәлек тактасын ачу татар мәдәният үзәгендә дәвам итте. Анда Равил аганың балалары һәм оныклары аның шәхси әйберләреннән күргәзмә оештырган. Бабай очень любил людей. Это факт, это знают все, кто знает Бабая. Я с детства всегда жила в толпе практически людей, и все были не просто знакомые, все действительно были друзья. У нас от Бабая целое достояние, то есть у нас всегда его фотографии, мы всегда помним. Бу көнне Равил аганы искә төшереп, күпләр аның хакындагы хатирәләр белән уртаклашты. Кемнәр генә чыгыш ясаса да, алар беренче чиратта аның ярдәмчел булуын һәм кешеләрне яратуы хакында сөйләде. Клубный начальник булып, куәтле иде. Аннары актив иде ул. Аннары татарларны бик ярата иде, татар кешеләрен инде. Аның бик күп монда Ульяновскида иптәшләре бар, бик күп, барысы белән бик әйбәт ул торадыр, бар кешегә әйбәтлек эшләде ул. Равил Таһир улы Кузахметов истәлек тактасын ачу кичәсе аның рухына Коръән уку мәҗлесе белән тәмамланды. Ульяновскидан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.